Біз бүгін жырлы бүйілі Салаватик проектына кастинг еланы туңайнан матбуғат конференциясына жиылдық. Спикерлар білен таныштырып өтем. Зайнеп Фазлетдин қызы Фархетдинова, кастинг рәйісі Татарстанның халық артисті. Гүлназ Жамил қызы Гафурова, Қозан шаһары филармониясы солисті, Қозан шаһары филармониясы балалар студиясының вокал бөлігі жетекшісі, халықара конкурслар лауреаты. Гүзел Рауил қызы Шакиржанова, проектның сахнaya қойшы режиссер, монтаж режиссері. Зиля Зинур қызы Файзулина, Салават көпірі һәм Сабантуй балалар журналарының баш мөхәррире. Башта сөзін спикерларға беріп теманы ашабыз һәм соңынан сұраларға көшәбіз. Бірінші болып Зиля Зинур қызы Файзулинаға берәс келе. Менә шушы проект турында қысқаша аңлатып кетсәгез иде. Хәерле көн исәмсез, кадерле коллегалар, дуслар. Салаватик проектының тарихы турында әзгенә сезгә сөйләп китәсем килә. Инде Салаватик сүзен ишетмәгән кеше юктыр республикабызда, бигрәк тә балалар. Проект әле яңа дип әйтергә мөмкин. Беренче җырыбыз Әпипә җыры былтыр 21 елның 2 февралендә дөнья күрде YouTube каналда. Хәзер инде ул бөтен социаль челтәрләрдә бар. Һәм горурланып, шатланып әйтәм, узган атна Әпипә җыры һәм Шума үрдәк Шума каз җырлары икесе дә 100 мең караучы алды. Бу татар балалар контенты өчен җырлы биюле татар телендәге бик әйбәт результатлар дип уйлыйм. Әле шатланырга иртә миллион булгач шатланырсың дип әйттеләр миңа. Мәйтәм, тиздән миллионда була, чөнки 26 җыр барлыгы чыгарылды менә бу ел ярым вакыт дәверендә. Ул 950 мең караучы. Димәк, 50 мең дуслар, активрак карасак, биесәк, җырласак, димәк, тиздән без инде миллион җыйдык дип сөйли алачакбыз. Хәзерге көндә балалар Салаватиклар проектта ул Салават көпре редакциясе һәм Сабантуй журналлары редакциясе нигезендә барлыкка килде. Ул 6 бала, төрле яшьтә, 7 яшьтән 12 яшькә кадәр бу балалар Казан дәүләт филармониясында шөгыльләнәләр. Чулпан мәдәни үзәгендә шөгыльләнәләр. Гөлназ ханымга Казан шәһәре филармониясын дип әйтергә кирәк бу очракта. Алар анда шөгыльләнәләр һәм вокал белән дә Гөлназ ханым иртәдән кичкә кадәр шул балалар белән эшли. Безгә рәхәте кала Гүзәл белән әзер балаларны матур итеп төшерү һәм видеолар монтажлау. Менә шулай итеп нинди җырлар яздырабыз дигән сорауга үз-үземә җавап биреп, әйтәм, үзебез кичкенәдән җырлап, яратып җырлаган җырларны без яңа заманча форматка әйләндердек. Шул ук җырлар, алар 30 электә, 40 электә, 50 электә булган татар халык җырлары дисеңме, безнең татар авторларының җырлары дисеңме, барысы да күңеле безгә якын, ләкин ни өчен Салаватиклар популяр дигән сорау миңа еш бирәләр. Мин әйтәм, шул заманча монда кызлар миңа әйтер инде, менә темпта аранжировкалар ясый Руслан Әмиров, безнең әйбәт композитор, аранжировщик бар Нижнекамск шәһәре Түбән Камада. Аларның матур киемнәре, Әлфия Юсупова матур рәсемнәр ясый. Гүзәл ханым инде аны барысында анимация ярдәмендә чыгара. Әгәр дә мөмкинлек булса, әйдәгез хәзер кастинг турында баштан видео карап китик. Аннары соң инде мин мәгълүмат бирәм. Өстәмә мәгълүмат бирәм кастинг турында. Син Салаватик булырга телисеңме? Безнең белән клиплар төшереп, интернет йолдызы буласың киләме? Менә ошо матур җыр-җырла. Шәп итеп биеп күрсәт. Һәм үзеңне видеога төшереп, менә бу адреска.
birinci ilge kadar jiber. Кыскача видео төшереп алдык узган атнада һәм аны сезгә дә бирербез, таратырбыз ала бирсә. Димәк, кастинг игълан ителә. Әйткәнемчә, Салаватикларда 6 бала. Алар бүгенге көндә безнең бөтен таләпләребезгә туры килә, үтиләр, эшлиләр, зур хезмәт куялар. Ләкин үсеп киттеләр. 3 бала дөрестән дә миннән зуррак булдылар инде. Миннән зуррак, бөтен кеше зуррак инде. Миннән зуррак булдылар һәм алар инде урта мәктәпкә күчтеләр. Башлангыч мәктәпне тәмамладылар. Димәк инде контрольныйлар һәм дәресләрне калдыру авыррак аларга. Салаватиклар көне-төн эшли. Шуңа күрә без Салаватиклар 3 Салаватик арасына тагын яңа 3 бала сайлап алырга телибез. Салаватик булырга теләүчеләр минем аңлавымча күп. Чөнки шалтыратулар, сораулар даими рәвештә, ел дәврендә килеп торды. Ләкин бөтен теләүчеләрне алу мөмкинлеге юк. Шуңа күрә без балаларны сайлап, тыңлап, күреп, иснәп алачакбыз Алла бирсә. Нәкъ шулай һәм моның турында инде өстәмә тагын аннары әйтеп китермен. Димәк, кастинг башлыйбыз 1 июньнән. Рахмәт бик зур. Злезинурна. Зәйнәп ханым, сез бит инде кастинг рәисе, жюри рәисе дип әйтсәк булаймы? Менә балалар, беренчедән сез үзегез шәхсән аларны карап аласызмы? Сез катнашасызмы үзегез шәхсән бу кастингта? Һәм балалар нәрсәгә әзер булырга тиеш һәм нинди критерийларга өстенлекләр бирәсез? Менә шулар турында сөйләсәгез. Хәерле көн, исәннәрмез, саулармсыз. Әйе, башыннан ук катнашып булмаса да, соңрак булса да мин катнашып китермен кастингка. Сайланган балаларны кабат Алла бирсә инде карарбыз, күрербез, бәя биребез. Бөтен бала алар талантлы була кичкенәдән үк. Шуңа күрә нәрсә әйтәсе килә. Һәм инде балачак ул булырга тиеш, бары тик якты уйлар белән генә тулыланырга тиеш, позитив, яхшылык турында һәрвакыт бирергә кирәк. Балачакның үз җыры булырга тиеш, үз кояшы бар балачакның. Шуңа күрә балачак бу кастингта Алла бирсә инде алар минемчә башкарсыннар иде балаларга кагылышлы, эчтәлекле шундый балачак җырлары, менә шундый һәм менә шундый тәреш булганда ул беренчедән яшь авторларга үзләрен ачырга ярдәм итә һәм инде яшь авторларыбызга да сүз буенча да һәм көй буенча да үзләрен сынап карарга ярдәм итәчәк бу менә шу балачак балалар проектына язылган җырлары белән дә. Бөтенебез бит баладан, бала вакыттан башлыйбыз, кичкенәдән башлыйбыз бөтен адымнарны. Шуңа күрә инде бу һәрбер кешегә яхшы тәреш булыр һәм бу балаларга үзләрен күрсәтергә, ачылырга бу проект әлбәттә бик зур ярдәм булачак. Мин бик шат, мине чакыруыгызга бу проектка һәм инде ышанып тапшырганыгыз өчен. Рахмәт. Гөлназ ханым, сез вокал буенча җитәкче. Менә балаларга вокал буенча нинди таләпләр куясыз? Менә шуның турында сөйләп китсәгез. Без Салаватик проектына күбрәк әзер булган балаларны, әзер булган балаларга басым ясаячакбыз. Ни өчен? Мәсәлән, музыка мәктәпләренә инде анда басым ясыйлар. Иштә белсен бала, тавышы булсын, ритмны бөтенсен сугып, басып карыйлар, тикшерәләр, әйме? Һәм инде 7 ел дәврендә баланы үстерәләр. Монда аның хәтле вакыт юк безнең, чөнки балалар 5 ел эчендә үсеп китәчәкләр. Безгә вакыт шикле. Һәм инде балаларны күбрәк менә музыка мәктәбенә алган кебек түгел, инде бәлки алар инде музыка мәктәбенә йөреп, башка түгәрәкләргә йөргән балаларны күбрәк алырбыз. Һәм инде тумыштан бар балалар
бер кая йөрмичә, менә алар сәхнәне дә курыкмыйлар, камераны да курыкмыйлар, чит кеше килсә дә курыкмыйлар. Безнең шундый сәйдәбез 6 яшьтән алдык без анаймы? Сәйдәбез бар. Әле мәктәпкә йөрми иде, садик баласын алдык һәм инде аны алганда чыннан да ул әзер иде безнең расписание, безнең ритмга әзер булды бала. Бик алар өчен мин хәзер сөйнәм, беренче вакытта мин алар өчен бик борчылдым. Ни өчен булдыра алырлар микән? Чөнки бу графикны, бу ритмны олы кешедә булдыра алмас төсле. Мин мәсәлән, менә Салаватик әнисе булыр идем микән? Шуны сорау бирәм. Һәм инде зур рәхмәт әти-әниләргә, алар гел бергә, гел безнең белән менә шул ритмга түзә торган балалар кирәк булачак, Алла бирсәм. Рахмәт. Гүзәл Рәбиловна, сез шу проектның сәхнәгә куючы режиссеры. Менә моңарчы балалар белән эшләгәнегез бар идеме? Ничегрәк була ул сәхнәгә кую шу проектны? Шуның турында бераз сөйләп китсәгез иде. Рәхмәт. Нәрсә әйтәсе килә? Һәрбер әти-әни өчен үз баласы иң талантлы, иң сәләтле. Һәм без моның белән килешәбез. Татар балалары бигрәк тә талантлы. Әмма шуны онытмаска кирәк. Салаватиклар ул бик авыр эш. Ул җырлап, биеп 3 минут кына YouTube'тан сине 100 мең кеше карады. Ой, минем баламны күрсәттеләр хәзер. Просмотрлар җыябыз, караулар җыябыз. Безне таныйлар дию генә түгел. Моның эше бик зур. Һәм Салаватик менә Гөлназ ханым әйтеп китте, Зилә ханым. Әлбәттә, Салаватиклар эше әти-әниләр өчен дә бик зур эш. Алар ул балаларны алып килергә тиеш. Иртә белән алып килергә 2-3 сәгать буе көтеп утырырга тиешләр. Без алар белән эшлибез. Башта Гөлназ ханым җырлата. Ничә көн алар шул сүзләрне өйрәнәләр, кабатлыйлар. Аннары бирелә безгә ниндидер анимацион персонажлар. Шул персонажлар биюләр, аларның биюләрен шушы балалар кабатларга тиеш. Һәм алар шуны сәхнәләштерәләр. Алар шул ук биюне синхрон, шул ук секундында, шул ук кулларын, аякларын кабатларга тиешләр. Берничә көн шуны кабатлыйлар. Аннары шуны җырга салып кабатлыйлар. Аннары Руслан абыйлары килә, берничә сәгать тавышларын яздыралар. Ул бер генә җырлап китте генә түгел, ул алар җөмләләп яздыралар ул җырны. Аннары без җыелабыз. Ишекләп. Аннары без җыелабыз инде студиядә төшерергә. Һәм шушы 2-3 минутлык җырны без 1-2 сәгать дәвамында төшерәбез. Студияны хәзер сөйләп китәм, менә шушындый, менә безнең фон бар бит инде яшел. Яшел идәне дә яшел, бөтен як-ягына карасаң яшел. Һәм бу балаларга кирәк, менә шушында, менә мин кирәк булам инде. Актерлык осталыгы. Син хәзер кап-караңгы урманда. Менә хәзер шүрәле килә. Бу бала басып тора, монда яшел, монда яшел. Ничек уйныйсың аны? Менә монда җыгыла. Ой, бер күптән түгел генә бер кызның башына алма төшердек, реакциясе булсын өчен. Ой, менә шушындый уйныйбыз без. Алар һәр вакыт шушы аны театр телендә предлагаемые обстоятельства дип әйтәләр инде урысча. Шунда керергә тиеш. Яисә ул әбинең, дәвәнинең өе, урманмы ул, күлме, үрдәк кебек шумарга кирәкме? Бөтенесен эшли белергә кирәк. Шуңа күрә бу бик зур хезмәт. Балалар белән эшләү дип сорадыгыз. Безгә алалар белән эшләүенә караганда кыенрак. Чөнки аларга башка тел белән дәшәргә кирәк. Хәзерге заман балалары, алар бик актив, алар
алар телендә сөйләшергә кирәк алар белән. Шуңа күрә без менә шушындый яркилар аларның күңелләрен күреп йөрибез. Аннары бит әле үземнең эшне төшереп кайтабыз бит әле 2-3 көн төшерәбез. Аннары бик күп кадр берәр 2-шәр секунд шушы кадрны җыеп монтажларга кирәк. 1-2 сутка үтә шуңа. Көннәр, төннәр, әйе. Һәм безне бик шатландыра, 100 меңнән артык караучылар булганга без бик шат. Бик зур рәхмәт безнең тамашачыларыбызга. Тиздән 1 июньдә безнең Салаватикларның концерты булачак. Һәм без сезне барыгызны да шушы концертта көтеп калабыз. Рәхмәт, рөхсәт итсәгез сорауларга күчик. Рөхсәт итсәң, әйтергә менә билетлар сатылып беткән иптәшләр. 1 июньдәге концерт, шуңа күрә без алга таба сезгә концертларга чакырачакбыз. Сораулар, изле. Татар-информ Зилия Бәрәкшина, соравым бар Зилия апага. Менә сез 1 ел дәвамында 26 җыр яздыргансыз. Аның арасында халык җырлары да бар, автор җырлары да бар дип беләм. Автор җырларына килгәндә, аларны ничек сайлыйсыз, ничек килештереп бетерәсез? Кайбер авторлар бит гомумән каршыдыр. Авторлык хокуклары дигән әйбер дә бар. Менә шушы мәсьәләгә игътибар итегәле, әйтеп үтсәгез иде. Ул мәсьәләләр бар дип тә белмәгән идем. Бу проект белән эшли башлаганнан соң, һәр проект, һәр җырның сүзе һәм көе артында аның авторы бар икәнен аңладым. Чөнки моңа кадәр без башкачарак, журнал чыгару башкачарак эш. Шуңа күрә халык җырларына Аллага шөкер рөхсәт сорыйсы юк халыктан, халык ризадыр дип ышанам. Менә авторлар белән, һәрберсе белән без элемтәгә кереп ризалык алабыз. Ризалык алганнан соң гына эш башланыла. Чөнки башкача бу хукукларны бузу һәм әзер түгел без моңа. Аллага шөкер, менә бүгенге көндә яздырылган барлык авторларда ул менә Резда Бахияровның күп җырларын яздырдык. Ринат Абыхарис белән берлектә алар матур җырлар яздырганнар. Шәймәрданова, Габгади балалар бакчасы тәрбиячесе үзе балаларга җайлы, аңлаешлы, менә белә бит инде кеше балалар бакчасында эшләгәндә нәрсә кирәк. Менә ул берничә җыр язган һәм біз аны яздырдык. Менә шулай итеп без эзләнүдә, ничек сайлыйсыз дигәндә, күңелдә яңгырыймы? Без бит үзебез дә татар балалары, үзебезнең дә балаларыбыз бар. Шуңа күрә минем балама бу ошар микән? Бу җыр күңелгә якынмы дигән принцип буенча сайлау бүгенге көндә әйбәт нәтиҗәләр бирә. Димәк, җырны ишетеп йөзеңдә елмаю барлыкка килә икән, димәк бу алай берсе әйбәт җыр булачак. Һәм тагын принципларга килгәндә без инде нигездә балалар җырларын сайлыйбыз. Алай дигесәң дә үземә каршы киләм. Иң соңыннан яздырган җырларның берсе Данир Сабиров белән яздырдык без аны берлектә. Алмагачлары, алмагачлар дип. Аны менә балалар җыры дип әйтеп тә булмый, ләкин балалар бик яратып башкаралар. Шуңа күрә без мәсәлән монда инде үз принципларыбызга әзрәк туры китермәгән әйбердә эшләдек. Һәм форсаттан файдаланып, Зәйнәп ханым, әйтәгез матур җыр яздырабыз бергәләп. Безнең еш кына безнең җырларыбызда танылган артистлар катнаша. Танылган дигәндә Лейна дисеңме, Сәйдә Мөхәммәтҗанов, Филюс Кахиров, Данир Сабиров, алар барысы да бик теләп ризалаштылар һәм без бергә күңелле итеп вакыт уздырдык, клип төшердек. Әлбәттә хезмәт, әлбәттә вакыт тәләп итә, ләкин нәтиҗәсе бик матур һәм алга таба концертта да бу артистларыбыз катнашыр дип көтәбез. Әйе, дөрестән дә. Репертуар күп инде. Ала берсе табырбыз, яздырыбыз бездә. Тагын өстәмә мөмкинме? Менә яңадан җырлар яздыруны дәвам итәчәксез дип беләм, әйме? Яшь авторлар, менә шул ук балалар өчен яза торган композиторлар, шагыйрәләр, алар сезгә тәкъдим итә аламы җырларны? Менә шуны әйтеп китсәгез иде.
Дөрестән дә тәкъдим итә ала һәм андый тәкъдим итүчеләр бик күп. Даими рәвештә безнең 9-нчы катка монда балалар редакцияләре безнең бер катта урнашкан. Салават, Көпре, Сабантуй, Ялкын безнең авторлар үзләре китапларын алып килә, җыентыкларын алып килә. Менә ялгышмасам Рифа Богатауллин китабын алып килде. Һәм без шул китаптан беренче җырны шунда ук сайлап та алдык. Ризалыгын да алдык. Матур әле ноталар белән китапның ияләре дә булдык. Менә шундый эш башкарыла. Рәхим итегез шул авторлар. Без җырлар әле яздырылмаган җырлар әле бик күп. Алга таба безнең әле бик күп елларга җитәчәк эшебез, әйме? Ләкин яңа җырлар туа башласа бергәләп, нидер хитлар булдыра алсак, бу инде икеләтә файдалы булыр иде. Бармы тагын сораулар? Залдан. Үзем сорау бирим әле. Менә бу бит инде беренче генә проект түгел, бу дәвам иткән проект, анан үчем яңа кастинг оештырасыз. Күп кенә шәхесләр катнашкан, танылган. Менә бу җиңеп чыккан балалар белән тагын кемнәр эшләячәк? Шул кешеләр эшләячәкме киләчәктә? Яңа танылган шәхесләрне җәлеп итәсезме? Һәм менә бу кастингта җиңгән балаларга нинди преференцияләр, нәрсә булачак аларга? Нинди өстенлекләр булачак? Салаватиклар белән шул ук состав эшләячәк, әйме? Яки Гөлназ ханым, Зәйнәп ханым, менә безгә кушылды яңа Руслан Әмиров, Гүзәл ханым һәм Чулпан Закирова. Ул безнең хореография өчен җаваплы безгә укытучылар тәкъдим итә һәм алар авыр гына менә бу хәрәкәтләрне бергәләп өйрәнәләр. Алга таба дигәндә без беләсезме, бик җайлы юл сайладык. Балалар, сезнең нинди артистлар белән төшәсегез килә дип сорыйм. Һәм алар миңа үзләре фамилияларны, исемнәрне әйтәләр. Мин шунда ук язып алам. Һәм шуннан соң минем эш башлана. Номерлар табу, гастрольгә йөрүче артистларның графигына тыгылырга тырышу дип әйтимме соң инде. Чөнки аларны тотып та булмый, шәһәрдә булмыйлар алар. Артистның эше шундый авыр икәнен мин менә хәзер күрәм. Менә Филүс әфәнде миңа сөйләп күрсәтте концертларын, әйме? Мәйтәм, сез яшәргә вакытыгыз каламы соң сезнең дигән сорау була. Шуңа күрә менә балалар үзләре кемне телиләр, шуны менә алга таба без яздырачакбыз җырларны. Мин мөһим әйбер әйтмәдем, вакыт турында һәм яшьчекләре турында кастинг буенча инде, әйме? Игътибар итегез, әтияниләр, кастинг башлана 1 июнь көнне старт. Бу балаларны яклау көне, халыкара зур бәйрәмебез һәм без нәкъ менә бу көнне кастингны башлыйбыз. 1 июньнән 1 июльгә кадәр әтияниләр, тәрбиячеләр, укытучылар, олы кеше инде ул нигездә махсус Салаватиклар собака.mail адресына үзләренең балаларның видеоларын җибәрә ала. Бу видеода бала җырлап, биеп күрсәтергә тиеш. Видеоның шикләре дә бар, формат шикләре дә бар. Ул шикләрне без барысында нигезләмәдә язып чыктык һәм ул Салават, Көпре, Сабантуй журналлары сайтларында бастырылачак. Менә шундый видео җибәрәләр 1 июльгә кадәр. Без аны кабул итәбез. 1 июльдән 1 августка кадәр жюри рәисе менә шундый онлайн форматта бу видеоларны карап, барлап, зур гына эш башкарылуы көтелә. 1 августта 30 баланың исемлеге билгеле булачак. Бу балалар 2нче турга, ягъни офлайн форматтагы эшкә чакырылачак. Инде менә Гүзәл, Зәйнәп ханым, Гөлназ, Чулпан һәм башкалар без бөтенебез бергә ул балалар белән күрешеп, көннәр булырмы, әйме? Аларны һәр яклап сынап тикшереп карыйбыз. Җырлатып та, биетеп тә, актерлык сәләтләрен дә күз салып, менә шул балалардан сайланачак төп составка 3 бала, 30дан 3. Калганнарын без шулай резервта калдырабыз һәм тагын бер әйбер шарт дип әйтим инде. Бу балалар Казан филармониясында
Гөлназ Гафурова җитәкләгән түгәрәк дип әйтимме соң Ансамбль. ансамбльга чакырылачак. Чөнки бик күп эш нәкъ менә репетициялар шул Казан филармониясе менә бу Казан шәһәр филармониясында 2 тапкыр, атнасына 2 тапкыр йөриләр инде балалар шөгыльләнергә. анда балалар алтау гына түгел әйме бит. Күпкә күбрәк балалар күп анда. Бүгенге көндә 28 бала шөгыльләнә һәм инде менә шул балаларны да без кертеп җибәрәчәкбез. Бүген атнасына 2 тапкыр йөреп, шушында әзерләнәбез инде. Менә бу мәҗбүри шарт дип әйтәчәкмен, чөнки алар Гөлназ ханым белән даими рәвештә күрешеп, шөгыльләнеп тормасалар, безгә аннары төшерергә әзер булмаячаклар клипларны. Әйе, балалар 100% әзер киләләр инде съемкаларга. Анда да әле гүзәл сөйләп күрсәтте, нинди генә кыяфәткә килмибез, име? Балалар белән эшләү рәхәт, саваплы. Шуңа күрә хөрмәтле жюри әгъзалары, саваплары күп булсын сезгә. Без яңа салаватиклар белән танышырга телибез. Тизрәк шуларны күрәсе иде, тизрәк яңа матур төркемдә яңа җырлар яздыра башлыйсы иде. Димәк, бу проект балаларга иҗадияттан үсәргә мөмкинлек бирә, танылган шәхесләр белән эшләргә мөмкинлек бирә һәм танылырга мөмкинлек бирә. Ана буенча. Бу бик яхшы проект. Нәкъ шулай. Бу балалар бер каяда булмаган мәктәп узалар. Менә шул 1 ел ярым дәверендә алар инде куркучы балалардан хәзер инде сәгать ярым буе сәхнәдән төшмичә концерт куерлык артистларга әйләнделәр. Тагын 1 елдан, тагын 5 елдан никадәр зур бу инде дөрестән дә алга таба зур сәхнәгә чыгарга әзер кешеләр булачак. Рәхмәт. Сораулар китәме? Хәерле көн, сәхнә журналы, Алсу Габдуллина. Менә шушы конкурсның нәтиҗәләре билгеле булганчы, элеккеге состав үз эшен дәвам итәчәкме? Җәй айларына гомумән салаватикларның алдагы планнары, нинди площадкаларда чыгыш ясауларын күрергә булачак аларның? Рәхмәт. Җәй әйе кызу булырга дип торам. Кояшлы, матур көннәр булсын иде күбрәк, чөнки салаватиклар җәй буе эшләргә әзер. Былтыр узган ел без беләсез, без 12 концерт бирдек паркларда һәм скверларда Казан шәһәрендә бушлай. Салаватиклар җырын ишетеп, балалар кызыксын иде, татар җырларын сөйләмен ишетсен иде дигән теләк белән менә шундый эш башкарылды. Быел да ул эш дәвам итәчәк. Паркларда, скверларда Казан шәһәрендә күрергә мөмкин булачак салаватикларны. Һәм бик зур планнар районнар буенча. Чөнки бик күп тыңлаучылары безнең шул ук Арча, Балтач, Сабада, аларның да салаватикларны менә үз күзләре белән күрәселәр килә. Шуңа күрә без тырышабыз районнарда да шундый концертлар оештырып, бу балалар белән теге бөтен нормаларны туры китереп, районнарга да чыгарга, гөрләтеп, матур итеп уздырабыз Алла бирсә җәйне. Зилә, сорама. Бу кастинглар гел шулай булып торачакмы? Балалар туып тора бит. Балалар үсәләр. Балаларны бик яратабыз, ләкин балаларның бер кимчелеге бар дип әйтәм мин һәрвакыт, алар үсәләр. Шуңа күрә алар Салават күпер укучыларынан бик тиз арада 2 ел арасында инде Сабантуй журналы укучыларына әйләнәләр дә куялар, аптырап калабыз үзебез. Шуңа күрә балалар дөнья үзгәрә бара, балалар үсә бара. Бу барысы да әйбәт, ләкин менә эш тыгыз дип әйттек, әйме? Берничә тапкыр менә Шамил Мөхәммәтович та миңа салаватикларның 2нче составы кирәк. Бу балалар өлгермиләр, аралар дип әйткәне булды. Шуңа күрә без моңа әкренләп килдек. Менә 2нче состав буламы ул, өстәмә артистлар буламы ул. Ләкин бер юлы тегендә дә, монда да өлгереп булмый. Шуңа күрә бу салаватиклар үсә барыр, үзгәрә бара дип уйлыйм. Һәм сез беләсез, кукутиклар. Әйме, кукутиклар берничә буын алыштырды инде, шундый русча бик популяр проект бар. Безнең дә шул кукутиклар сыман булыр ахыры. Үсә барырбыз, үзгәрә барыбыз. Сез уйламагыз, бу балаларның китәсе килә дип бездән. Аларның бер дә китәсе килми. Алар безнең белән бергә моңсуланалар, әмма ләкин вакыт бара бит инде, балалар үсә. Без аларны бастырганда да хәзер ничек бастырга белмибез. Аларның буйлары төрле-төрле.
төшергәндә кыенрак шул. Һәм мин әйтеп китмәдем бит әле, безнең тагын менә героиняларыбыз монда утыра, безнең төшерүчебез дә монда Айсылу. Бөтен матур рәсемнәрне безнең проектның иллюстратор дип әйтик инде Әлфия ханым ясый. Безнең проектыбыз эксклюзив, кабатланмас һәм бердән-бер. Руфия безнең иң мөһиме, Руфия ул безнең ничек дип әйтик, бөтенесен җыеп, барлап координатор, оештыручы һәм баш администратор. Һәм просто баш. Дөрестән дә Салаватикларның 6 бала артында тагын бер команда, зур команда, хезмәткәрләр көн сайын даими рәвештә Салаватиклар буенча менә җырны уйлыйбыз, аны сүзләргә бүләбез, видеоряд уйлаучылар, алар шундый күп. Менә шуны аңларга кирәк, һәм бу бик кыйбатлы проект. Төшерү ягыннан да, оештыру ягыннан да шуны да истә тотырга кирәк. Шуңа күрә дәүләтебез ярдәменнән ташламас дип чын күңелдән ышанам. Һәм шуның белән бер рәттән бит алар шушы журлардан да бастырырга вакыт табалар. Алар бит Бу безнең төп эшебез. Әле бик күп балалар менә шундый журналда, яраткан журналларында, арткы битләрендә әле менә шундый җырларны да күрәләр. Һәм монда җырның сүзе дә, нотасы да, һәм QR-код, аның сылтама, ул YouTube-ка туп-туры кертеп җырны да күрсәтә. Шулай итеп, текстны да күреп, ноталарны да күреп, менә Гөлнара ноталарны яза да, аннан соң сөенеп утыра. Кайбер балалар фортепианода менә бу ноталарга карап, үзләре уйнап, үзләре җырлыйлар. Инде шундый видеоларны без күргәч, тагын сөенәбез. Әле фортепианода да уйнап үзләре җырлыйлар икән дип, тагын да эшләргә дәрт, көч каяндыр килә. хәрәкәтләрен йөри дә белмәгән балалар кабатлый. Нәкъ шулай. Дөрестән дә шулай. Салаватикларның төп фанатлары ул 1, 2, 3, 4 яшьлек балалар. Менә шуларга Салаватиклардан башка әйбер кирәкми диләр, беләсезме? Шуңа күрә әтиләр бер яктан безне әзгә рәхмәт укыйлар, балалар ниһаять татарча җырлый башлады. Икенче якта инде туйдырды инде бу Салаватиклар. Иртәдән кичкә кадәр шулар машинада да шул, өйдә дә шул диеп зарланалар. Мин үзем дә дөресен әйтим, минем бала кызымны садикка бары тик Салаватиклар гына уята ала. Ягъни ул тормый, иртә белән барасы бар садикка. Телефонда Салаватикларны кушып куям, бала үзе йоклый, үзе җырлый. Шулай җырлый, әкренләп, бии кинәп, без дә балалар бакчасына чыгып китәбез. Ярый әле Салаватиклар бар дип сөйнеп куям тагын. Әйтә сүзләргә калдым. Зәйнәп ханым, бәлки сезнең тагын әйтә сүз калгандыр. Искитмәле яхшы проект, сөенечле, куанычлы. Безнең киләчәгебез бар дигән сүз. Менә шушылай башлана бит инде ул бөтен эш. Нигезендә шушындый катлаулы, бер караганда кызыклы, вакыттыргыч, шушындый авыр эшләр әлбәттә зур нәтиҗәләргә алар ирештерәләр. Амин эшләбез. Бармы, калдымы сораулар? Әйтелмәгән фикерләр калдымы? Гөлназ ханым, бәлки сезнең тагын фикер. Фикер дип менә әйтеп китим әле. Безнең бар иде мөмкинлек кастинг уздырмыйча филармониyaдан алабыз да балаларын шунда шыпырт кына куер идек дигән. Алыштырып кына кую. Тик менә Зилә ханым әйтте, юк, Гөлназ ханым, бу халык проекты. Һәм инде бу проектка бөтен кешенең дә, бөтен баланың да, безнең татар балаларының өлеше керсен. Һәм инде менә һәрбер катнашасы килгән бала килә алачак. Менә шундый фикергә без килдек, һәм инде менә кастинг уздырабыз. Аллага тапшырып. Бик зур рәхмәт эчтәлекле пресс-конференция өчен. Рәхмәт сорауларга. Әгәр дә фикерләр беткән булса, сораулар беткән булса, матбугат конференция тәмам. Рәхмәт. Рәхмәт, сау булыгыз.